Кичке 9-нчы арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студия Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Урак өстенең кызган чага. Уңыш ничек чыга? Күпме мәйданда ашлык җыеп алынган. Президентның районнарга сәфәре хакында Рузәл Шарипов материалында. Салмаши бистәсендә яшәүчеләр йортларын сүттерергә мөмкиннәр дип шаңсуга. Әгәр дә мин белгән булсам, моны күршеләрем кебек бакчада гына йортымны төзер идем дә, һәм бу бәләгә кирмәс идем, белгән булсам. Алар иләре яныннан газ үткәргеч торбасы узуын белгәнме? Йортларын ничек рәсмиләштергәннәр? Милли хуҗаларын ни көтә? Катлаулы мәсьәләне Шулпан Касымова өйрәнде. Җитештерү арта, яңа эшче куллар кирәк. Вертолет җыябыз. Карап бер тапкыр күрәсең, нәрсә икән. Аннары вот әкрен генә уже басына өйрәнәсең. Казан вертолет заводындагы шартларны Инзилә Хусаинова да күреп кайтты. 150 чакрым юлны велосипед белән. 7нче тапкыр Болгар радиосының традицион эстафетасы старт алды. Болгар радиосы! Катнашучыларны олы юлга Фәйрүзә Мәҗитова озатты. Бүген Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Биектау һәм Кукмара районнарында булды. Төп максат урып җыю эшләре белән танышу. Хәзергә республикада 2 миллион 500 мең гектар майданда эш башкарылган инде. Уңыш 40 центнерга якын чыга. Биектау районында бу күрсәткеч 31 центнер. Монда кыр эшләренең яртысы диярлегендә тамам. Эш сәфәре барышында президент авыл хезмәтчәннәре, инвесторлар белән даралаша. Рөстәм Миңнехановка берничә социаль объектны да күрсәттеләр. Биектау районына сәфәр турында тулырак Рузәл Шарипов. Биектау районының бөреле хуҗалыгы кырлары, урак өстенең иң кызган чагы. Районда 60-ка якын комбайн ашлык суктыра, 47% мәйданда эш төгәлләнгән инде. 20 тысяч гектар у нас было посеяно кормовой культуры. Быел Биектау районында 20 мең гектар азык культурасы һәм 5 мең техник культура чәчтек. Хәзер кырларда 57 комбайн эшли, уңыш гектарыннан уртача алганда 31 центнер чыга. Урожайность получается 31 центнер. Президент тирлек азыгын әзерләүгә аерым игътибар бирергә, азык-төлек үзәкләре булдырырга кирәклеген искәртте. Бүгенге районда 13 мең баш мөгезле эре тирлек исәпләнә. Узган ел белән чагыштырганда саннар кимегән. Сотыгара по рейтингу эффективности на 20 месте. Авыл хуҗалыкларының нәтиҗәлелек рейтингында Биектау районы 20нче урында. Мөгезле эре тирлек буенча күрсәткечләр ел ахырына кадәр элекке дәрәҗәгә кайтарылыр дип ышанабыз. Уңышы буенча да эш системалы рәвештә алып барыла, районда техника җитәрлек күләмдә. Рөстәм Миңнеханов Биектауда башкарылган эшләргә уңай бәя биреп, киләчәккә максатлар билгеләде. Безгә һәр урынга кирәк создать здесь производство, создать индустриальные промпарки, чтобы здесь люди не ездили туда, а здесь работали. Значит, чтобы школы, садик, я понимаю, здесь были, чтобы никуда не уезжали. Яңа трактор ачкычларын президент Әлдермеш суык су Мәмдәл авыл башлыкларына тапшырды. Алар быел барысы да 1,5 миллион күләмдә грантлар отам. Яңа техника шул акчага сатып алына да инде. Монысы бөреле мәдәният йорты 90нчы елда салынган бу бинага быел республика программасы буенча капиталь ремонт ясалам. Монда хәзер сәнгать мәктәбе, китапханә, спорт залы һәм даруханә урнашкан. Настоящая юрта внутри полностью с интерактивом. Все это интересно, современно оформлено. Рөстәм Миңнехановка районның аерым территорияләрен үстерү концепциясендә тәкъдим иттеләр. Президент Иске Казан музее Дөбьяз балалар спорт сәламәтләндерү лагере проекты белән танышты. Шулай ук президентка гомуми практика табибы офисында күрсәттеләр. Ул Татарстанда беренче медицина звеносын модернизацияләү программасы кысаларында төзелгән. Бирдә 5 меңгә якын кешегә хезмәт күрсәтелә. Барлык заманча медицина җиһазлары да кайтартылган. Физиотерапия, ЭКГ кабинетлары бар. Биектау районыннан Рузәл Шарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген көндә Сәлмәт районы Югары Акташ авылы янындагы басуга ут каба, янгын юл буеннан башланган. Бу басу Такарликов исемендәге хуҗалыкныкы, анда арбаны урып, саламны түкли башлаган булалар. Ут түкләргә дә күчә, коткаручылар берничә минут эчендә килеп, утны сүндерсә дә, янгын гектар ярым майданны билә була. Урманга да, авылга да күчү ихтималы булмый, алар шактый еракта урнашкан. Янгын тагын да зуррак майданны биләмәсен өчен хуҗалыктан 2 тракторны җир сөрү өчен җибәрәләр. Районда 20 көннән артык инде яңгыр яуганы юк. Шуңа янгын чыгу куркынычы бик зур. Хәзер бу хәлнең сәбәпләрен дә ачыклыйлар.
Казанның Салмачы бистәсендә яшәүчеләр монда йөзләгән гаиләнең йортын сүттергә мөмкиннәр дип шансуга, чөнки алар бистәдән узучы газ трубасының саклык зонасында төзелгән. Төзелеш эшләре 150 метр ераклыкта гына башкарылырга тиеш диләр оешмада. Бу проблема 7 ел элек килеп чыккан иде, исегезгә төшерәбез. 2017 елда бу мәсьәлә ил күләмендә үк күтәрелде. Турыдан-туры эфирга шалтыратып Владимир Путинга да мөрәҗәгать итүчеләр булды. Ул вакытта яңа федераль закон буенча аны җайга салганнар иде. Ни өчен бу проблема хәзер яңадан актуальләште соң? Сорауга җавапны Чулпан Касыймова эзләде. Әгәр дә мин белгән булсам, моны күршеләрем кебек бакчада гына йортымны төзер идем дә, һәм бу бәләгә кермәс идем, белгән булсам. Ләкин мин белмәдем. Салмачы бистәсендә яшәүче Ленар Сәләхиев бу җир кишәрлеген 2009 елда сатып алган. Ул вакытта моннан газ үткәргеч торбалары узганын белмәдем ди. Йорт җиткереп 2013 елда республиканың Росреестрында июньдә җирендә рәсмиләштерә. Барлык эшләр бакча амнистиясе программасы буенча башкарылды ди. Газпром юристлары инде әйтәләр, әгәр дә сез действительно барып разрешение на строительство алган булсагыз, сез анда белгән булырсыз, что монда бар газопровод һәм инде кызыл линияларга эләгәсез дип инде. Ләкин мин үзем шәхсән 2009да барган идем. Андагы секретарь хатын-кыз миңа әйткән, сез инде нәрсә хәзер бит инде барсы да җиңелчә генә дачный амнистия белән генә регистрировать нәрсәгә сезгә разрешение дип инде. Төзегез, аннан соң инде БТИга барып шул процедураларны по дачной амнистии миңа аңлатып биргән иде. Баксаң, йортлар Газпром Трансгаз Казан оешмасының газ үткәргеч торбалары узучы магистраль янәшәсендә үк салынган икән. Кагыйдә буенча 150 метр ераклыкта бернинди төзелеш эшләре башкарырга ярамый. Шуңа оешма куркыныч объект янындагы барлык йортларны да сүтәргә куша. Ленар Сәләхиев белән посадка торба салынган урынга барабыз. Моннан аның өенә кадәр 134 метр. Ирнең сүзләренә караганда, менә мондый белдерү такталары әле берничә ел элек йортлар салынгач кына барлыкка килгән. Без төзегән вакытларда күршеләр сүзләре буенча бу табличкаларда, бик сирәк-мирәк кенә булган табличкаларда охранная зона 25 метр гына дигән мәгълүмат бар иде. Хәзерге көндә инде 18 елда безнең Газпром официально регистрировать башлагач, кызыл линияларын табличкаларда күрсәтә башладылар инде 150 метрында. 2017 елда мондый сорау белән Чиләбе өлкәсендә яшәүче бер ханым Владимир Путинга туры элемтә вакытында шалтыраткан иде. Аның бакчасында сүтәргә кушкан булалар. Пришла повестка в суд многим садоводам, где было принято решение о сносе домов за наш счет. Скажите, правомерно ли это и будет ли закон, который нас защитит? Застройка произошла вдоль трубопроводов, потом приняли решение о том, что нужно расширить эту охранную зону, и теперь пытаются выселить людей. Справедливо или нет? Несправедливо. Считаю, что этот закон надо изменить. Во всяком случае, те люди, которые уже построились там, их нужно оставить в покое. 2018 елда президент имзасы белән яңа федераль закон чыга. Анда мондый юллар бар. Әгәр миллекче җирнең куркыныч зонага керүе турында белмәгән икән, аның йорты яки башка каралты курасы рөхсәтсез төзелгән дип саналмый. 2021 елда Россиянең Конституция суды аңлатма чыгара. Әгәр кешенең җирне законлы рәвештә сатып алуы исбатлана икән, объектны сүттергә мәҗбүр итәргә ярамый. Сүттергән очракта да бәясе кайтарылырга тиеш була. Бер карасаң, проблема хәл ителгән кебек, әмма саклык зонасында урнашкан йортларга янәдән дәгъвалар килә башлаган. Судта хәзер милекчеләр бу шикләүләрне белгәннәрме, юкмы, шул карала. Без төзегәндә ине бернинди сведения да юк, кадастрда да юк, бернинди граница разделения андый нәрсә юк. Бары вот именно намнан үтә торган гына и все. Аны город белән согласовать мәгән әйбер булып чыкты бу. Мин аңлавымча инде. Суд карарын Руслан Тахиров та көтә. Ул да үзенең йортын 2014 елда бакча амнистиясе буенча рәсмиләштергән. Они говорят, что мог знать. Безгә сез бу турба турында белгәнсез, шуңа төзелеш өчен ризалык алырга килмәгәнсез диләр. Без бит бакча амнистиясе буенча рәсмиләштердек. Бу очракта да бик күп документлар җыярга кирәк. Бинаның техник планы, БТИдан белешмәләр дисеңме? Гаделлек җиңеп чыгуын телибез. Безне ишетсеннәр иде. Бер нәрсәне дә рөхсәтсез төземәдек.
Казанның башкарма комитетында аңлатуларынча, Салмачыда җирләрне 5тә башкалага кушылганчы ук бирә башлаганнар. Шәһәрдә моннан узучы газ үткәргеч торба турында мәгълүмат бар. Аның турында җир кишәрлеге планын сораучыларның барысына да җиткергәннәр. Кызганычка каршы кайбер милекчеләр үз җирләре буенча шәһәр төзелеше документларын соратмыйча төзелеш эшләрен башлаган. Аннары аны Росреестрда бакча амнистиясе федераль законы нигезендә рәсмиләштергәннәр. Муниципаль хакимият органнарын урап узалар. Моннан тыш җир кишәрлеге турындагы барлык мәгълүматны да хуҗа кеше үзе тупларга тиеш. Торбалар узучы урыннарны рөхсәт ителә торган аралыкны әлеге үткәргечләр өчен җаваплы оешмалар билгели. Без аңлатма сорап Газпром Трансгаз Казан оешмасына да мөрәҗәгать иттек. Алар элек биредә яшәүчеләргә газ үткәргеч торба үтү турында хәбәр иткәннәрме? Ни өчен судка биргәннәр һәм йортларны сүткән очракта компенсация түләнәчәкме? Материал эфирга әзерләнгән вакытта җавап булмады. Бистәдә яшәүчеләр сүзләренә караганда, хәзер бу газ торбасының соклык зонасында 100дән артык йорт урнашкан. Проблеманы хәл итүне сорап Владимир Путин һәм Рөстәм Миңнехановка хат язганнар. Безнең яктан, агардагы без инде җитәкчеләр турында бу яктан суд кына әйтә ала. Бу киләчәк турында безнең уйлавыбызча, без уйлыйбыз иң беренчедә теге кешегә зыян килмәсен. Чөнки сез үзегез беләсез, анда нинди сорау буенча бүгенге көнге спор бара. Шуңа күрә без монда ничек суд нинди карар чыгарыр. Россия президенты хакимиятеннән Салмачы бистәсендә яшәүчеләргә инде хат килгән. Анда мөрәҗәгатьне алулары, хәзер мәсьәләне өйрәнүләре турында хәбәр ителә. Шилпан Касымова, Дмитрий Аринин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанның Идел буе районы судында Газпром Трансгаз Казан дәгъвасы буенча чираттагы утырышта үтте. Оешма Салмачы бистәсендә урнашкан йортны сүтүне таләп итә. Бина газ үткәргеч торба узучы зонага якын бик урнашкан. Йорт хуҗасы Индира Макарова сүзләренә караганда, алар өйләрен бакча амнистиясе буенча 2015 елда ук рәсмиләштергән. Газ үткәргеч торба турында белмәүләрен әйтә һәм йорт рөхсәтсез төзелмәде дип белдерә. Судта Газпром Трансгаз Казан оешмасы вәкиле бар иде, ләкин ул әлеге мәсьәлә буенча аңлатма бирүдән баш тартты. Утырышны сентябрьгә күчерделәр. Без самострой түгел, безнең бөтен документлар бар. Йортта без 4 кеше торабыз, без анда пропискада, шуңа күрә самострой дип әйтә алмыйбыз үзебезне. Дәүләт хезмәткәрләре өчен битлек режимы кайтарыла. Бу турыда бүген Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Республикада ковид йоктыручылар саны арта бара. Бүген 102 кеше теркәлгән дип хәбәр итә оператив штаб. Узган атнада Рөстәм Миңнеханов зур оешмаларда эшләүче хезмәт коллективларына битлек кияргә киңәш итте. Битлекне кайтарган оешмалар бар инде, берничә район хакимиятендә дә эштә битлек киюне таләп итәләр. Күптән түгел КАМАЗ үзенең цехларында шундый маскаларны кертте. Без үзебездә менә үткән көнне генә безнең совбез утырышы иде, шунда бөтенебездә маскадан утырдык, чөнки без бер бүлмәдә тыгыз гына утырабыз, шуңа күрә менә шундый системага кирдек. Казанда урам артистлары өчен яңа кагыйдәләр кертелә. Мәйданда шәхсән үзең булу кирәк, чыгыш ясаучылар саны да шикләнгән. Шәһәр үзәгенә гитара белән җырларга барганда тагын нәрсәләрне белеп туру кирәклеген Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Рөстәм Миңнехановка Казанның порт урамын төзекләндерү проектын тәкъдим иттеләр. Анда 287 гектар майдан яңартылачак. Әлеге урамда ташландык складлар, гаражлар, элеккеге җитештерү биналары да урнашкан. Яңа проект буенча бирдә яңа торак комплексы, административ һәм сәүдә биналары барлыкка киләчәк. Планга 1224 урынга исәпләнгән мәктәп, 8 балалар бакчасы да кергән. Яр буенда халыкка ял итү зонасы да эшләнәчәк. Проектның концепциясын Рөстәм Миңнехановка шәһәрнең баш архитекторы Илсөяр Тухватуллина 2 ел элек августта тәкъдим иткән иде. Аннан декабрь аенда Россия президенты Владимир Путин әлеге урынны комплекслы төзекләндерү турында карарга кул да куйды. Татарстанның сәнәгать тармагында җитештерү күләме арта, шуңа оешмаларга өстәмә хезмәткәрләр дә кирәк. Мәсәлән, Казанның вертолет заводында 150 ачык вакансия бар. Предприятие вертолетлары белән Татарстан гына түгел, дөнья дәрәҗәсендә танылган завод соңгы ярты ел эчендә 400 кешене эшкә алганнар. Яңа хезмәткәрләрне тәҗрибәле белгечләр үзләре өйрәтә. Эшчеләргә нинди шартлар булдырылган? Яшьләр инженер һөнәрен сайлыймы? Моны Инзилә Хусаинова белеп кайтты. Казан вертолет заводында хәзер 3 төрле авиация техникасы җитештерелә. Бу ансат Ми-8 һәм Ми-38 вертолетлары. Алар үзебездә генә түгел, дөньяның 92 илендә дә яхшы таныш.
Ришат Джаббаров заводта 8 ел хезмәт итә. Апасы да шушында эшләгән, аның эзләреннән килдем ди. Тәҗрибә туплап өлгергән, хәзер яшьләрне өйрәтә. Илдәге үзгәрешләр аларга да йогынты ясамый калмый. Эш көннән-көн арта ди. Вертолет җыябыз. Карап бер тапкыр күрәсең, нәрсә икән. Аннары вот әкрен генә уже басына өйрәнәсең. Башына күбрәк җыела. И шуңа күрә калып эшлибез. Төрле вакытта төрлечә эш күп инде. Моя задача состыковать фюзеляж с кабиной. Алексей Мароккога исә 21 генә яшь, 3 ел эшләү дәверендә мастер дәрәҗәсенә күтәрелергә өлгергән. Ул вертолетлар җыю өчен җаваплы. Чертежи читаем. Вертолетларны сызымнарга карап җыябыз. Мин шушы эшне контрольдә тотам. Коллектив яхшы, җитәкчелек тә кирәксә ярдәм кулы сузырга тора. Быел заводта 100 вертолет җитештерергә планлаштыралар. Шуңа күрә эшче куллар бик кирәк. Ярты ел эчендә 400 яңа хезмәткәрне кабул иткәннәр инде. Ләкин алар гына җитми. Шуңа күрә үзләрендә дә укытып белгечләр әзерлиләр. Өйрәнүләр 3 ай булырга да, ярты елга да сузылырга мөмкин диләр. Бездә бар бөтен шартлар, и без аларга зарплатаны артып тордык. Безгә җитми токарь, фрезеровщиклар, слесарь, операторы. Иртән киләбез дә вертолетның грузостворка детальләрен клепать итәбез. Бу бетте, разрядка сдавать итәсе тагы бер айдан. Ә менә бу цехта вертолет җыю өчен кирәк булган детальләр ясалган. Һәрбер шөрепне берәмтекләп тикшереп торалар. Теория все-таки это немного другое. Уку йортында өйрәнгәннәр бер нәрсә, ә биредә практик яктан чыныгабыз. Әлеге һөнәрнең нечкәлекләренә төшенү өчен кулыңа тотып эшләп карау кирәк. Биредә вертолетны һавага күтәрергә ярдәм итүче җайланма ясала. Менә шушындый җепләрдән минем кулымдагы тасма барлыкка килә. Менә шуңардан очкычның иң мөһим детальләренең берсе ясала да инде. Хәзер республиканың сәнәгать тармагында эш күләме аеруча арткан. Моны чикләүләр кертелү илдәге үзгәрешләр белән дә аңлаталар. Казан вертолет заводына гына да хәзер 150 хезмәткәр кирәк. Инзилә Хөсәенова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казан елга портында диверсияләргә каршы торучы Татарстанның яшь армиячесе дип аталган катер туктады. Ул 31 июль көнне Санкт-Петербургта хәрби диңгез флоты парадында катнашкан. Хәзер исә Каспий флотилиясенә юл тота. Бүген экипаж вәкилләре Казанда бердән-бер тукталыш ясый һәм Татарстанның яшьләр оешмалары вәкилләре белән очраша. Биредә балаларга махсус экскурсия оештырылды. Алар катерның эченә кереп, каюталарны карады, хәрби хезмәткәрләр белән аралашып, эшчәнлекләре белән кызыксындылар. Әлеге судно 2018 елда Яшел Үзән заводында җитештерелгән. Хәзер диверсия террорчылыкка каршы көрәш эшләрендә махсус объектларны саклауда кулланыла. Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион конкурсына гаризалар кабул итәләр. Аны Татарстан президенты каршындагы комиссия ярдәмендә безнең канал оештыра. Катнашу өчен татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укып, видеоны конкурсның рәсми сайтына җибәрергә кирәк. Җиңүчеләрне гала-концертка чакырачаклар. Быел исә фестиваль телевизион форматта үткәрелә. Иҗади эшләрне төрле тапшыруларда күрсәтәчәкләр, сәләтле балаларга телевидениедә эшләү мөмкинлеге дә бар. Конкурсның шартлары хакында Алия Сабирова. Алар дөрестә үтемле дә оста итеп тә сөйләргә тиеш. Катнашу өчен шигырь һәм проза әсәрләрен сайларга мөмкин. Иң мөһиме татар телендә булу зарур. Татар сүзенең төп максаты бүгенге көндә татар телен үстерү һәм популярлаштыру, әдәби мирасыбызны барлау. Бәйгедә 6 номинация 10 яшькә кадәр булган катнашучылар 11 яшьтән 17гә кадәр 18 һәм аннан өлкәнрәкләр, иҗади гаиләләр, профессионаллар һәм үзләре шигырь язучыларны да көтәләр. Гади генә әйтеп сөйләргә түгел, ички халәтеңне кушып, бар дөньяң белән шумып, ихластан сөйләрсез. Ихластан әзерләнегез. Әлбәттә, үзебезнең матур татар костюмнарында кияргә була, үзебезнең матур татар уен коралларында кушарга була. Катнашу өчен чыгышыңны камерага төшереп, ТНВ татар сүзе @mail.ru электрон почтасына юлларга һәм анкета тутырырга кирәк. Безнең тарафтан зур хөрмәт күрсәтү булыр менә шушы безнең билгеле булган дахи шәхесләребез белән бергә яшәгән язучылар, шагыйрьләрне бүгенге көндә
искә алып, аларның әсәрләрен яңгырату. Быел фестивальның форматы үзгә, хәзер ул телевизион. Җиңүчеләрнең чыгышларын Яңа гасыр каналында һәм Шаян ТВда күреп булачак. Татар сүзе аркылы без үзебезгә булачак кадрларны да әзерлибез. Чөнки татарча матур итеп саф сөйләүче балалар хәзер балаларның катнашучыларының гаризалары килә. Аларны менә карап, сайлап, Шаян ТВга чакырып инде башта, аннары соң инде Яңа гасыр телерадиокомпаниясенә инде профессиональ кадр булып чакырачакбыз. Бәйгенең премия фонды 1 миллион сум, гаризалар 31 октябрьгә кадәр кабул ителә. 30 җиңүченең исеме апрель аенда гала концертта билгеле булачак. Олия Сабирова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген Болгар радиосына еллык велосәфәре узды. Алар Казан-Болгар маршруты буенча 2 чакрым юлны велосипедта үтте. Әлеге йөреш быел 7нче тапкыр уздырыла. Анда Яңа гасыр каналы җитәкчелеге, радио алып баручылары, журналистлар, татар эстрадасы йолдызлары да катнаша. Оештыручылар быел марафонны Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлады. Җырлы 2 тукталыш һәм Болгарның үзендә зур концерт турында Фәрүзә Мәҗитова җиткерер. Кузгалыр алдыннан тимер атларын төрлечә тикшереп карыйлар. Алда Болгарга ерак юл көтә. Кояш чыгу белән Болгар радиосы веломарафонында катнашучылар Казан Кремле янына җыелды. Эстафета башланыр алдыннан традиция буенча Муса Җәлил һәйкәленә чәчәк салдылар. 7нче ел тагын бер традициягә тугры калалар. Туган тел җыры күмәкләшеп башкарыла. Юлның уңышлы булуын теләп истәлеккә фотога төшәләр. Чараның әһәмияте зур. Быел аеруча. Безнең өчен бу бик символистик, шундый менә символ булган велоҗигру, чөнки без ата-бабаларның васыятын үтәргә, үзебезнең тарихны онытырга тиеш түгел, үзебезнең милләтне онытырга тиеш түгел, һәм бик Болгар дәүләтен онытырга тиеш түгел. Когда мы объявили по радио о том, что у нас состоится такой велопробег. Әлеге марафон турында радиодан игълан иткәч тә күп кенә тыңлаучыларыбыз мөрәҗәгать итте. Кайсысы безгә теләкләрен, идеяләрен җиткерә, кайсысы катнашырга теләк белдерде. Әлбәттә дулкынланабыз, барысы да яхшы булсын, хәүф-хәтерләр булмасын дип, чөнки юлда барганда төрлесе булырга мөмкин, саклану чараларын да күрергә кирәк. Болгар радиосының бу эстафетасына балалар телеканалы Шаян ТВ, Яңа гасыр каналы хезмәткәрләре дә, татар эстрадасы җырчылары да кушылды. Авыллар аша узабыз, районнар аркылы узабыз. Бездән дә каршы алып торышлар бар. Алар инде елда билгеле, алар безнең теге җанатарлар шикелле. Иртә тордым, әзер, менә иртәнге, менә сәпиттә йөрү инде ул, менә искә төшерә авыл чакларын, ничек бабай белән иртән чыгабыз. Марафонга алар ел дәвамында әзерләнә. Эшкә сәпиттә йөрибез, гомумән ял иткәндә сәпиттән аерылган юк. Сәпит инде ул безнең иң якын дустыбыз. Яңа гасыр каналының башкарма директоры урынбасары, спортчы һәм триатлончы Данил Гыниятов веломарафонга ел сайын кушыла. Моңарчы бу юлны 6 сәгать ярымда уза. Быел вакытын фаразламый. Анда төрлесе булырга мөмкин. Велосипед белән дә, үзең белән дә, һава торышы белән дә, шуңа күрә алдан ниндидер менә шул вакытка барып җитәм дигән максат куелмый. Беренче 130 чакрым юл узылган. Спас районында тукталыш ясыйлар. Монда марафончыларны сый нигъмәтләр белән каршылыйлар. Мотор булды, бергәләп җырлап бардык, шуңа күрә сизелми дә тиген. Арыйсың, җырлап баргач рәхәт. Спас районында эстафетада катнашучылар колоннасына җирле халык та кушылды. Бергәләп Тукай авылына килеп җиттеләр. Монда беренче музыкаль тукталыш. Бик шатлы, бик матур концерт булды. Болгар радиосы артистларына бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Икенче тукталыш Никольская авылында. Монда татар эстрадасы җырчылары ачык һавада концерт куйды. Моннан соң Болгарга да ерак калмый. Иртәнге 5тә башланган марафон изге шәһәрдәге Ак мәчет янында кичке 5тә тәмамланды. Бер сәгатьтән шәһәр үзәгендә зур бәйрәм тамашасы башланып китте. Аны Болгар радиосы оештырган. Татар эстрадасы йолдызлары радио тыңлаучыларга үз җырларын бүләк итте. Сәхнәгә беренче адым атлаган көннән бирле радио белән бергә дуслату итеп, матур итеп яшибез. Һәм моннан берничә ел элек мин дә менә шулай велосипедка утырып Казаннан Болгарга кадәр килгән идем. Концерт кичке 9-га кадәр барачак. Ул быел чын мәгънәсендә тарихи булды. Беренчедән Болгардагы юбилей, икенчедән велосәяхәттә катнашучылар һәм концертны карарга килүчеләрнең саны белән. Без үзебезнең тыңлаучыларга килдек кунакка, алар безне йөрәк белән көтеп алдылар. Бу иң бәхетле минутлар.
Феруза Мәҗитова, Рамил Шайдуллин, Игорь Романов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Августның 1-нче атнасыннан җылы һава торышы саклана. Әмма җомга температура 2 градуска түбәнәячәк, ә җил көчәячәк. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмат. Данил Мастер җаныгыз теләгән корпуслы җиһазга август азагына кадәр 5% ташлама бүләк итә. Ә хәзер үк шалтыратсагыз җиһазның дизайн макеты һәм килеп үлчәү бүләккә вакытны сузмагыз. Шалтыратыгыз 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш бөгелмә баулы азнакайда аяз явым-төшемнәр көтелми 22 градуска кадәр җылы. Төньяк чыгыш Түбән Кама Яршалы Алабугада аяз уртача 23 градус җылы. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми 23 градус җылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук кояшлы, уртача 23 градуска кадәр. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә уртача 25 градус. Чистай, Нурлат, Мамадышта явым-төшемнәр көтелми 24 градус җылы. Якшәмбе антициклон яңадан температураны күтәрә башлаячак дип фаразлана. Җәй бездән китергә ашыкмый. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмат. Доктор Ост федераль шелтәренең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 14 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Яхшы протест читтә торсын. Доктор Ост медицина үзәгенә нигез салучы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургиялар аша дәвалануны киңәш итмибез. Авыртуны бетереп, какшаган буынны артрозның соңгы стадиясендә некроз вакытында да торгызырга мөмкин. Операция һәм протез урынына бары тик бер укол. Хәзер үк доктор Ост медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые горки». 2-677-677. Горки Әмәт паркы һәм Горки метросы янындагы Новые Горки шәһәр парк торак комплексында кулланылышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпич йортларда фатирлар чиста һәм дизайнер эшләмәләре белән тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүмат 2-677-677 телефоны буенча. Грань төзелеш компаниясы. Башкалабыз Казанда аяз, явым-төшемнәр көтелми, көндез 25 градус җылы. Җил көнчыгыштан, атмосфера басымы төркемеш баганасының 765 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 38%. Җирнең магнит каратыныч. Республикабызда янгын куркынычы саклана. Ут белән эш иткәндә сак булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.